Дусларым бар дисен. Кайда алар? Сиңа иң кирәк чагында, син бай һәм дә йомарт булсаң гына, пәйда була алар тагында. Biraz эшен алга китә икән, шул чагында дуслар табыла. Әмма чын йөзләрен белү авыр, тинчлеге күзендә чагыла. Дуслар табыла, хәлен авыр булса, һәр адымын синен тикшерә. Ярдәм кулы суза сурынга, төшенкелеккә сине төшерә. Антиларны күрмәү, белмәү әйбәт. Яшәсеннәр, эштән кисеннәр. Их, менә бит ут та алмый диеп, гайрәт чәчеп кенә йөрсеннәр. Иң якын дип саналган дусларым бар. Бергә үскән күрше тирәләр. Алар да бит хәлне бер кызыксынып кына, бик тишеләнеп кенә беләләр. Кая бара, дөнья кая тәгәрәйбез, үчләнәбез, дошман күрәбез. Барыбыз да җирдә кунак кына. Бер Раббыбыз безнең түләбез. Якты дөньяларда матур итеп, дус туганча яшик, якташлар. Фәкать шуның өчен гомерен биргән Муса, Җәлил, Хади такташлар. Ачу тотмый, үч сакламый гына, яшик, дуслар, гомер узачак. Бердә үтмәс, бердә бетмәс дигән, йөрәкләр дә селтерәп тузачак. Сәламәтлек телим барчагызга, дуска, кардәшкә телим исәнлек. Шул чагында бәлки нәфрәт бетәр, шул чагында бетәр исәрлек. Автор Гөлнур Галимова.